Искиткеч табигать. Белгән инде безнең халкыбыз кайларга килеп урнашырга. Хәзер без Татарстан Республикасының бик матур Ык буена урнашкан Мөслим районында. Бу районга килүебезнең сәбәбе бер. 11-нче Бөтенроссия татар авыллары Сабан туе. Бүген безнең тапшыруыбыз нәкъ менә шул хакта. Шундый рәхәт халәт, нәкъ менә Ык елгасыдай Сабан туй мәйданына халык агыла. Элек-электән калган гореф-гадәт бәйрәм кунакларын җыр, сый-хөрмәт белән каршы алалар. Хуш киләсез, хөрмәтле Сабан туебыз кунаклары. Ямьле Мөслимебезгә рәхим итегез. Сабан туйлары мөбарәк булсын. Күңелебездә бәйрәм хисе, Алланың рәхмәте белән инде табигый шартларыбыз да бик матур, халкыбыз да килде, бик матур итеп инде майдан әзерләнде инде. Аллаһ Тәгалә инде насыйп итсен хәерле, матур бәйрәм уздырырга һәм инде татар дөньясында һәрвакытта бергә булып, бердәм булып, бәйрәмнәребез белән, тормышларыбыз белән бүлешеп матур итеп тормыш ясарга насыйп булсын. Беренчедән инде безнең өчен инде ул бик зур хезмәт булды, чөнки бу майданны без 2 ел әзерләдек. Бик күп халкым да, бөтен булган оешмалар, предприятиеләр, бизнес структура бөтенесе катнашып шушындый бик матур майданчык килеп чыкты. Әлбәттә инде бу зур хезмәт. Ә бүгенге көн инде ул, әлбәттә, ул безнең өчен имтихан. Чөнки чыннан да бүген инде Аллаһның рәхмәте белән президент программа кысаларында безнең бик күп мәдәният, мәгариф объектлары тәртипкә китерелде, төзекләндерү эшләре бик күп эшләнелде. Бүген Аллаһка шөкер, Мөслим инде ул бик матур үзәккә әйләнде кеше өчен. Шуңа күрә әйткәнемчә инде менә безне шушы татар дөньясы белән, туганнарыбыз белән, дусларыбыз белән, авылдашларыбыз белән шушыны бүләсебез килде, бүлешәсебез килде. Һәм инде менә бу бәйрәм, әлбәттә, аның инде көзгесе булыр дибез инде без. Рәхмәт, бәйрәм. Бәйрәмнәр белән. Бәйрәм белән! Бәйрәм белән дип каршы ала бүген безне Татарстан Республикасының Мөслим районы. Монда бөтен Россиядән җыелган милләттәшләребез бәйрәм итә. Чын күңелдән котлыйм. Зур бәйрәм бүген. Бәйрәм генә түгел, бу безнең ерак-ерактан килгән ата-бабаларыбызның искә алу. Быелгы Сабантуй безгә матур кәеф, яхшы кәеф китерсен. Онытылмаслык мизгелләр калдырсын. Чиста саф хисләрен бүләк итсен. Безнең халкыбыз гомер-гомергә эшли дә белгән, ял да итә белгән. Бөтен татар халкын чын күңелдән, халкыбызның, татар халкының милли бәйрәме Сабантуй белән һәрберсен дә котлыйм. Семьяларына, үзләренә сәламәтлек, бәхетле, матур тормыш телим. Бәйрәм булгач, әлбәттә, милли ризыкларыбыз. Әйтегез әле, нәрсәләр пешерәсез сез бүген? Кыстыбый, бәлеш, менә махсус мич эшләттек. Рәхәтләнеп коймак пешерәбез монда, бәлеш пешердек менә бүген. Борай боткасы пешә безнең. Борай боткасы һәм бәлеш табыныбыз түрендә. Алар булмаса, сый-хөрмәт ярлы булып күренә. Хөрмәтле кунаклар, сыйлы табыныбызга рәхим итегез. Табадан гына төштеләр өчпочмаклар. Юкка кыстыбыйлар кыса, уңган Мөслим кызлары. Үзегез дә бу ризыкка гашыйк булырсыз әле. Умарта кортлары дигәч, тәннәр чымырдап китә, шаяртам гына. Алар бит безне бәхетле итә, ихатабызга рәхим итегез. Каз, үрдәк бәбкәсе белән тулган ишек аллары кышчылыкта дан казана, Мөслимнең уңганнары. Хәзер нәкъ менә печән өсте. Татар халкы бу хезмәтне өмә ясап башкарган. Бүген Сабан туй майданында менә нәкъ шушындый печән әзерләү күренешен күрсәтәләр. Безнең инде элек-электән үк татар халкының шушы июль аенда кызу печән өсте булган. Безнең әби-бабайларыбыз бар халык басуга төшкәннәр. Анда олысы да, кечесе дә, хәтта имчәк балалары белән төшкәннәр, печәнне бергәләшеп чапканнар, әйләндергәннәр һәм күккә карай-карай яңгыр яумый микән дип печәнне күбәләп җыеп өеп куйганнар. Монда чын авыл тормышы гөрли. Билгеле, кайда хезмәт, шунда җыр-бию. Мөслимнәргә Төмән өлкәсеннән килгән милләттәшләребез дә кушылды. Дөрес, бүген бер майданда илебезнең 45 төбәгеннән җыелган татарлар очраша, күңел ача. Бәйрәм бүген. Төмән өлкәсенең Төмән районының Пышны авылы, урысча Муллаш авылы дип атала. Шундый матур Пышны елга буенда урнашкан мәчетле. Менә шуннан килдек. Шуннан килдек. 1200 чакрымны якын итеп. Мөслим туганнарыбызга. Себер татар җыры Ямшикай. Урамга ямшик туктаган, эшләясе чукланмаган. Урамга ямшик туктаган, эшләясе чукланмаган. Әйдә, дуслар, Мәрьямнәргә, Мәрьямнәр йокламаган. Әйдә, дуслар, Мәрьямнәргә, Мәрьямнәр йокламаган. Эй, ярым гөл буран, Бухарай шәле буран, басып киткән юлын күрсәм, үзем кошар. Эй, ярым гөл буран, Бухарай шәле буран, басып киткән юлын күрсәм, үзем Аргыштан берәү килә, кашыннан күзе кара. Аргыштан берәү килә, кашыннан күзе кара. Керфегеннән гөлләр тама, күрсәм йөрәгем яна. Керфегеннән гөлләр тама, күрсәм йөрәгем яна. Эй, ярым гөл буран, Бухарай шәле буран. Шушы форсаттан файдаланып, үземнең райондашларымны шушы матур бәйрәм белән котлыйсым килә. Ныклы сәламәтлек, исәнлек, саулык, тигезлек телисем килә. Бәйрәм белән Сабан туй мөбарәк булсын. Без Мөслимдә элеккеге татар халкының эшләгән бөтен хезмәтләрен күреп чыктык бугай инде. Менә бу ярма яргыч дип аңлавымча, әйме? Менә сөйләп китегез әле аның тарихын. Бу безнең якларда инде моны бер икенче төрле кул тегермәне дип тә атыйлар һәм ярма яргыч дип тә атыйлар. Безнең инде әбиләребез, бабайларыбыз шушы яргыч белән кулланганнар, үз тамакларын үзләре туйдырганнар. Монда бодайны, арпаны, төрле бөртекле культураларны ярып, аннан инде ярма ясап була, аннан ботка пешереп була һәм ныграк инде ярып он халәтенә дә китерергә мөмкин. Бу шушындый яргыч, бу инде безнең бүгенге көндә музейларда гына саклана. Без менә шушыңа күрә инде күрсәтер өчен, яшь буынга күрсәтер өчен, аңлатыр өчен шушындый экспонатны шушы Сабантуйга алып килеп куярга булдык. Рәхмәт, бәйрәм белән сезне. Рәхмәт үзегезгә дә. Ипидән пич, шулай ук җил тегермәне, самоварлар һәм башкалар. Әйтегез әле, рәхим итеп, каян килде бу уй сезнең башыгызга? Безнең Чаллы икмәк организациясендә шундый талантливый специалистлар эшли. Үзебезнең технологларның уйлап тапкан идеясы. Шушы тегермә мичне ясар өчен 350 ипи тотылды. Җил тегермәне ясарга 130 багет китте. Шулай ук безнең чәк-чәктән Сабантуй мәйданчыгы оештырылган. Сушкалардан самовар ясалган һәм чын матур ипиләрдән тагы бер өстәл оештырылган. Татар халкының гомер-гомергә төрдә икмәк булган. Һәм менә шул икмәк муллыгын күрсәтер өчен Сабантуй бәйрәменә шушындый күргәзмә оештырырга булдык. Мөслимдә бөтен Россия татар авыллары Сабан туе гөрли. Билгеле, әлеге милли бәйрәмебез бөтен дөньяда сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче. Хәзер без Оренбург өлкәсе утарында. Менә әйтегез әле, рәхим итеп, нәрсәләр алып килдегез? Нинди кул эшләре монда? Гомумән, менә ничек әзерләнеп килдегез әлеге Сабан туйга? Без бу Сабан туйга өлкәбезнең иң зур татар авыллары булган Каргалы авылыннан һәм Әсәкәй авылыннан бер утар ясап килдек. Бу утарда инде без һәрберебез үзебезнең нәрсәләребез белән без билгеле. Без Әсәкәй районы чигүләр белән билгеле, ә Каргалы шәлләр белән. Шуңа күрә менә шул бөтен үзебезнең һөнәрләребезне күрсәттек инде менә шушы утарда. Гомумән, сезгә бу Сабантуй ничек? Бик күңелле, бик масштаблы һәм Татарстан җирендә булуы белән мәртәбәле. Безгә бу үрнәк билгеле. Бу Мөслим районы шундый матур зур район икән. базарында алдым чия майлары. Оренбургның базарында алдым чия майлары. Сине уйлап үтә инде җәйнең матур айлары. Сине уйлап үтә инде җәйнең матур айлары. Ничә литр микән монда аш? 4000 кешене ашатабыз без бүген. Кемнәрне ашатасыз? Бөтен кешене Ой, сыйлыйбыз. рәхмәт сезгә. Бу нинди иттән микән бу аш? Сарык ите хәләл безнең бу. Сарык итеннән. Бик рәхәтләнеп ашарыйк, бик матур бу. Шул хәтле күңелле, шул хәтле матур. Көн дә шул хәтле әйбәт, яңгыр да юк. Бәйрәм белән сезне барыгызны да, дуслар. Һәрбер минут, һәрбер шаг, һәрбер мелочь продумана. Шул кадәр яхшы оештырылган, что безгә бик ошады. Без шат, что безне делегация итеп монда китерделәр Сабантуйга. Теләкләребез бөтен халыкка исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, җир йөзенә тынычлык телибез. Вакытында яңгыр яусын, вакытында кояш чыксын, мул булсын, Ипиләр мул булсын, әйе, уңышлар мул булсын. Бәйрәм белән халкым минем! Әлхәмдүлилләһ, әлбәттә, менә безнең халкыбызны бергә җыя торган, туганнарны очраштыра торган, күрештерә торган шушындый мәйдан бу инде бик кирәкле, бик мөһим. Инде менә бу татар авыллары буенча Сабантуй дигәне дә башка төбәкләрдә булып, безнең Татарстан ятим калган күгие. Быел инде үзебездә булгач бигрәк тә сөенечле һәм инде аның Мөслимдә булуы икеләтә куаныч, чөнки Мөслим бер гөл бакчага әйләнде. Күп район үзәкләре өчен, авыллар өчен менә ничек эшләп була, ничек эшләргә була, үрнәк булып тора. Инде Алла Тәгалә җылларга тынычлык биреп, хәерле шифалы яңгырларын да биреп, менә бу бәйрәмне дә матур гына үткәрергә. Инде шушы бәйрәмнән соң матур яңгырлар да явып, кырлардагы игеннәр, терлек азыкларын да матур итеп әзерләргә Алла Тәгалә насыйп итсә иде. Буыннан буынга саклап килгән кунакчыл, сый-хөрмәткә бай йортыбызга рәхим итегез. Рәхим итегез, кунаклар. Мөслимебез Сабантуйга күп җыйды кунакларны. Күреп сөенсеннәр дип, без яшәгән якларны. Исәнмесез, туганнар. Сабан туе мөбарәк булсын. Беренче чиратта Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә нәрсә дип әйтә? Ва ман яттакиллаһ, кем тәкъвалы булса, Аллаһтан курыкса, яҗәл ләһу махраҗа, Аллаһ субхана ва тааля бу кешегә чыга торган юлларын күрсәтер. Ва ярзукһу мин хайсу ла яхтасиб, ул уйламаган җирдән дә ризыкландырыр дип әйтә. Иң мөһиме безгә тәкъва булырга кирәк. Сабантуйларны сагынып килдек, былтыр сабантуйлар булмады. Бик матур оештырганнар. Быел бер-ике сабантуйда булдым. Монсы аерым российский авыл сабантуе. Моның алдыннан Камышлыда булган өебездә. Тоже матур. Монда анардан да матуррак. Без сабантуйны сагынып килдек Мөслим районына. Минем беренче тапкыр Мөслимдә булу. Бик тә әзерләнгәннәр инде. Мөслимлеләр әзерләнгәннәр, бик матур инде. Урыны матур. Халык бик күп. Халык шатланып безнең менә бу Сабантуй бәйрәменә төрле өлкәләрдән килгәннәр. Бөтен Россиядән, без моңарга бик шат, бик матур Сабантуйлар бара, үтә. Билгеле инде һәр район үзенчә әзерләнгән. Менә мәсәлән Азнакай районы Таллы Бүләктән җигүле ат алып килгәннәр. Ничек инде җилдереп атта йөреп алмыйсың? Сабантуй бит бүген, әйме? Әйдәгез киттек. Җигүле атта җилдереп киттек 5000 халыкны сыйдырышлы Сабантуй мәйданына. Анда билгеле кунакларны җыр, бию, сый-хөрмәт, бүләкләр белән каршы алалар. Сабантуй килә! Сабантуй! Аллага шөкер! Быел да Сабантуйга бүләк җыябыз! Бүләк! Бүләкләрегезне әзерли торыгыз! Бүләк! Әйдә! Читтә басып торма! Бүләгеңне китер тизрәк! Я! Бүләкләрегез әзерме? Киткән кулъяулыкларыгыз егетләрнең асылларына туры килсен. Кызлар! Мин бу кулъяулыкны шәй Беренчелекне алган Кыр батырына бүләккә дип чиктем. Мәхәббәт утравында әле генә никахлашкан Мөслим килен Алсудан иң беренче килгән атка чиккән сөлге. Татарстан Мөслим җирлегендә уза торган бөтен Россия авыл сабан туена илебезнең 45 төбәгеннән шәрәфле кунаклар җыйды. Бүгенге сабан туйда Бурятия, Мордовия, Удмуртия, Мариэль, Чувашия, Башкортстан республикаларыннан, Әстерхан, Чиләбе, Төмән, Курган, Иркутск, Красноярск, Кемерово, Томск, Омск, Ростов, Пермь, Оренбург, Самара, Сарытау, Волгоград, Пенза, Рязань кәләреннән, кыскасы, ерак көнчыгыштан алып Калининградка кадәр булган киңлекләрдә яшәгән татарлар бүген биредә. Сабантуй безнең өчен иң яраткан бәйрәм. Монда безнең якыннарыбыз, туганнарыбыз бергә-бергә утырып чәй эчәргә, көрәшергә, җырларга, биергә бөтен мөмкинлекләр бар. Әлбәттә, Сабантуй аша без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, үзебезнең ата-бабаларыбыздан килгән гадәтләрне сакларга зур мөмкинлек. Шуңа күрә Сабантуй безнең өчен зур бәйрәм. Сезне һәммәгезне дә бүгенге зур бәйрәм белән, Сабантуй белән котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасының Мөслим районында 11-нче Бөтенроссия авыл сабан туе, Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы һәм Мөслим муниципаль районы тырышлыгы белән оештырылды. Яңа гасыр каналы бәйрәмне турыдан-туры эфирга чыгып бөтен дөньяга күрсәтте. Нәтиҗә ясаган вакытта 11-нче Бөтенроссия татар авыллары сабан туе бер майданга татар дөньясын туплый алды. Беренчедән, бөтен Россия күләмендә уздырылуының дәлиле аның. Илебезнең 45 төбәгеннән 550 делегат һәм делегатлар гына түгел, меңләгән милләттәшләребез бүгенге көндә Татарстанда беренче тапкыр уздырыла торган Мөслим җирлегендә бөтен Россия авыл сабан туена җыелды. Һәм инде киләсе елга әлеге барлык делегацияләрне дә һәм татар дөньясын милләттәшләребезне Мордовиянең Ләмберә районының Аксун авылында көтеп калабыз. Гасыр, дәвер уза. Мирасыбыз шанлы һәм бөек. Буыннардан буыннарга күчеп, хәтер бара. Хәтер мәңгелек. Хәтер бара. Татар мәңгелек. Без 2 кат уздырдык авыл Сабантуе. Беренче Сабантуй булды Алькинда, 10нчы Сабантуй булды Камышлыда. Татарстан, рәхмәт үзегезгә. Безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, рәхмәт сезгә. Бөтен дөнья конгресска рәхмәт. Татарлар, бергә булыйк, бердәм булыйк. Алга! Бик миндә миңа ошый. Менә карагыз, ничә бүген балалар бар. Бик күп балалар бүген. И менә беренче тапкыр мин күрәм шундый концертный программа презентацияда бик күп кич балалар иде. Аларга бит буны каннарына сеңеп кала бу да. Менә бу безнең фольклор, бу безнең матур җырлар, матур биюләр инде. Менә бу бит ат чабышы, көрәш, бик яратып карайбыз мин. И иң яхшы инде бүген бик куркан инде яңгыр булыр диеп, и һава торышы да бик яхшы. Шуңар бик яхшы ял итәбез. Рәхмәт оештырган кешеләргә. Телевизордан күптән көтеп тордык, рекламалар булды бит инде. Менә бүген ерак булса да килергә уйладык инде. Бик күңелле. Барыбызга да тынычлык. Менә шулай итеп ел саен шушы пандемиялар үтеп китеп, матур гына итеп ел саен менә шулай Сабан туйларында Мөслимдә генә түгел, башка шәһәрләрдә очрашырга шул безнең теләк. Уеннар, ат чабышлары һәм әлбәттә көрәш халыкны үз майданына җыйды. Бу якларда көрәшне аңлыйлар, бу якларда көрәшне яраталар. Менә үзегез күрәсез, күпме безнең кешеләр җыелган. Көрәш карарга көрәш сөючеләребез. 23 регионнан безнең көрәшчеләр килде. Бу ярышлар безнең бөтен Россия ярышлары булып бара. Россия күләмендә үтә торган ярышлар. Шушы ярышларны җиңүчеләргә безнең спорт остасы исеме бирелә. 130га якын көрәшче. Барлыгы безнең 13 үлчәү авырлыгы, ул 6 үлчәү авырлыгы яшьләр арасында һәм 7 үлчәү авырлыгы олылар арасында. Шушы Сабантуй рамкаларында дип әйтик инде, әмма беренче тапкыр без аны официаль ярыш иттек. Чөнки безнең инде монда һәрвакыт көчле көрәшчеләр, кискен көрәш бара, тыгыз көрәш бара. Һәм инде без шунда безнең көрәшчеләргә мөмкинлек бирәбез, аларга разрядлар, спорт остасы исемнәрен яуларга. Көрәш кичке 6-га кадәр барды. Нәтиҗәдә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, 11нче Бөтен Россия татар авыллары Сабан туеның абсолют батыры игълан ителде. Муса, ничек булды бүгенге көрәш? Көрәш авыр булды. Аллага шөкер, отып чыктым. Но призовойлар бер нәрсә юк, көне буе көрәштек. Мин бер елны Чувашия өлкәсендә шушы федераль Сабан туйда батыр калган идем. Мин батыр калдым да, машинаны лотерея уйнаттылар. Менә быел Аллага шөкер, тагын батыр калырга туры килде. И мин батыр калгач тагын машина уйнаттылар. Ну, или шул совпадение, или мин батыр калганда гына шундый инде. В итоге лотерея уйнатабыз диләр. Может, судьяларның берәр интереслары бардыр, анысын мин әйтә алмыйм. Аллаһ Тәгалә үзе белә, и үзләре белә ул кешеләр. Ә болай мондый Сабан туйларда бүтән көрәшәсең килми, так как гаделлек, дөреслек юк. Көрәш булгач төрле хәлләр була инде, фикерләр дә төрле, ничек кенә булмасын, бәйрәм. Ә халкын бәйрәм итә белә. Ул батыр йөрәкле, көчле рухлы, моңлы, горур. Рәхмәт сиңа, халкым.